Күздән яшьләр килә. Әле 2 көнлек кенә 9 яшьлек Камил белән 12 яшьлек Марат елмаеп әлеге коридордан йөгергән. Яллардан соң күрешкәнче дип сыйныфташлары белән саубуллашкан. Ә бүген мәктәп тып-тын. Килеп чыккан фаҗигане укучылар гына түгел, диварлар да аңлый сыман. Нәрсә эшләргә икәнен дә белмим. Шундый авыр булды бу миңа. Чөнки Камил үзе шундый бик акыллы, тәрбияле. Менә дөньяда иң яхшы сыйфатлар бар, менә Камилдә барысы да бар иде. В субботу у нас был полноценный урок. Шимбә көне дәресләрдән соң Халыклар дуслыгы фестиваленә әзерләндек. Марат биеде. Биючеләр шигырь сөйләп тормас дигән идем. Юк, миңа да шигырь бирегез инде дип сорап алды. Соңгы сөйләшүебез шул булган икән. Вот это вот была последняя наша встреча. Камил белән Марат әтиләре һәм бабайлары белән шимбә көнне кич Пятидворье бистәсендәге шәхси йортларына китә. Они, получается, всей семьей приехали. Монда әйтүләренчә йортның җылыту миче ватылган була. Шуңа ирләр җылылык пушкалары алып килгән. Иртән телефоннан сөйләшкәндә ир-ат хатынына "Мичне ясадык, хәзер йоклап алабыз" дигән. Сәгать 8-дә тәтәнне куып алдым. Ул арада күршеләр янгын сөндерүчеләрне чакырта. Дым шел прямо на наш дом. Төтен безнең йортка таба килә иде. Минем йорт күршедәгенә тиз-тиз йөгердем. Башкалар да чыкты. Янгын сөндерүчеләр килгәнче төтен инде тәрәзәләре ябык йортның бөтен җиреннән чыккан. По прибытии первых пожарных подразделений янгын сөндерүчеләрнең беренче машинасы килгәндә төтен күп була, кызганычка янган йортта 4 гәүдәдә табыла. Бер иртәдә Альбина Камалова әтисез, ирсез һәм ике нарасыйсыз кала. В ходе тушения пожара выяснилось, что обнаружен в начале 1 труп. Янгын сөндергәндә башта бер иратның гәүдәсе була. 67 яшьлек ирне ашыгыч ярдәм табибларына тапшыралар. Әмма ул юлда үлә. Аннары тагын бер ират. Икенче катта 2 бала гәүдәсе була. Татарстан янгыннарында һәлак булучыларның күбесе янып та түгел, әнәк менә төтен исеннән агуланып үлә ди белгечләр. Бу очракта да шулай була. 75 квадрат метрлы агач йортның эчендә бары тик 6 квадрат метр гына янган. Әмма хәтта шул янгынның калдыклары да әлеге кешеләрнең гомерендә хәлиткеч роль уйный. Янгын ни сәбәпле килеп чыккан соң? Ул кыска ялганыш аркасында да, җылыту җайланмаларын файдаланганда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү аркасында да килеп чыгарга мөмкин булган диләр. Следственный орган Следственного комитета Российской Федерации. Тикшерү органнары тарафыннан 109 маддә буенча җинаять эше ачылды. Ул саксызлык аркасында үтерү маддәсе. Хәзер урында криминалистлар эшли. Булган хәлнең ничкәлекләре ачыклана. Бүген Кайбыч районында гаиләне соңгы юлга озаттылар. Камаловларның 2 яшьлек кызлары да булган. Әнисенең бердән-бер юанышы хәзер шулды якыннары. Фаҗига буенча тикшерүне Татарстан прокуратурасы аерым игътибарга алды. Республика прокурорының беренче урынбасары Сергей Старостин урынга чыгып оператив җыелыш уздырды. Һава торышына һәм шәхси җылылык системасы булган торак йортларның күплегенә бәйле рәвештә ул янгын куркынычсызлыгына аеруча да зур игътибар бирү бурычын куя. Югары Слан районыннан Рани Абдрахманов, Ринат Сафин, Рамил Галиуллин, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.